Hürmetli tamaşaçılar, bugünkü gероебыз medresede okugan, balachakta judo bilen şugullangan. Tire yönünde motorluk buluğunu yarata. Hem özünün ijatı bilen bugünkü dünyаны motorlarga tırışa. Stüdyoda kim bilisizmi? Kompozitor Elmir Nizamov. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh, hürmetli tamaşaçılar. Huzur TV'da sizin bilen min Резида Саляхова. Hem bizning qonağımız kompozitor Najib Zihanov ismindagi Qozon davlat konservatoriyasi o'qituvchisi, Tataristonning Musa Jalil hem Damir Sirajiyev ismindagi premiyalar laureati Elmir Nizamov. Kutib olgan qonağımız. Selam Elmir. Selam Rezide. Nechuk hallar? Hallar yaxshi, shap, bek ko'tarinki kayflar bilan sizga qonaqqa keldim. Rahmat, biz bek shodmiz. Mana birinchi so'rovni qabirg'asi bilan qo'yaylik. Din, iman sening turmushingda nendek o'rin olib turadi? Mana sen aytib ketding, endi men madrasada o'qidim deb, ham shulay u ishimdan da shulay. Men maktabga kelgan, shu mening ishim maktab, u masjiddan boshlandi. Chunki biz masjidda o'qidik. Ham 4 yil, mana mening bolachaqdagi 4 yilim 7 ham 11 yoshga xatli men masjidda o'tkardim. Ham mana bilim bilan din nechikdir birga kirib ketdilar mening turmushima. Albatta men tatar oilasida tug'ib o'sgan bola, lekin mana masjidda o'qu u o'zi ayrim bir shunday voqea mening uchun. Shunga ko'ra nechikdir mana shulay dinga kirib ketdim men. Shit tubakda yashab, mana shulay deb tatar tilini saqlab qoluvda shu masjidda, madrasada o'quvim bilan beylidir men xolos. Albatta, onda bizning tatar tili darslarida bor edi, tatar adabiyotida bor edi. Ham oilada biz tatarcha söylashaydik, ham söylashimizda. Bugunda shulay yo'q. Ham mana shitda yashanga ko'radir. Shunga ko'ra ani nechikdir mening tege tatar bulumunu saklar için, dinni saklar için kişilerek, mana medresege tırışkan meni bir birge. Anlaşıldı. Mana ozan tavuşları, dua keylevler, alar senin muzikaga nindedir yığıntı yasıylar mı? Elbette, mana men muzika yazgan vakitte da menga yışta aytib koyarlar. Sizning muzikagızda nindedir şerik intonatsiyaları, şerik keyleri kübürek iştiler tatar mыңнарından da qarata. Hem men şunu mana şu masjidda o'qiganim bilan beyliyim. Çünkü benim için azan tavuşları men onu ertarak eshitdim tatar xalq jırlarından. Mana İdris'ten de şulay. Mana şuna ko'ra mana bugün de men nindir arab muzikasını eshitsam, yoki Türkiye muzikasını eshitsam, nechikdir u menga bek yaqin, bek o'zimniki deb his etaman men ani. O'zim tatar bo'lsam da shu vaqtda. Tek shulay da xalq jırlari bizning milliy kuylar senga bit shulay xos sening muzikanga. Albatta, lekin mana aytam bitdigi masjidda ertarak mana azon toshlar bilan tanishqach, u mening uchun mana xalq kuylari kibik men uni qabul etaman. U menga shulay yaqin. Hatta sen bir intervyungda shulay degansan, bunda Tataristonda sening tegi esa muzikangni millilik yo'q deb tanqidlasalar, shit tubaklarda kirisincha bu bek milliy muzika kelib chiqqan deydi. Albatta, muzikani qabul etdi u bitdigi bek individual aybi. Ana her kişi o'zincha qabul etdi. Shunga ko'ra mana turli xillar bo'lgani bor. Elmir, sen qo'yam ilhom olasan? U kishimi, u sening ilhom shig'aning, alla tabiatmi, yil faslimi, balki shaharning biror urami, xalat, bayram narsa bilan bog'liq. Mana borisida, mana ular borisida ilhom, ham mana ilhom deganda mening uchun eng zo'r ilhom ol albatta muhabbat. Muhabbat o'z yaratgan ishingga, muhabbat san'atga, tabiatga, kishilarga, yaratgan kishiga. O mana borisida muhabbat bo'lmasa, o bizning kishingda bo'lmaydi. Muhabbat u eng zo'r kishi bu dunyoda. Qanot qo'yar shulay kishiga. Albatta. Shunga ko'ra mana shu nindir dard, muhabbat menga kish isti ishlarga yangidan narsadir ijod etirga. Albatta aragan vaqtlarda bo'la, albatta bu vaqtlar sening bir narsada kelib chiqmay kibik. Ham mana vaqt o'tadi, ondan so'ng mana shu muhabbat tag'in seni ishga indi, ham yangi asarlar, yangi nindir ideyalar borliqqa keladi.
шулай да иҗат кешесенең илһам килмәгән чагы була бит ул. Менә Әлбәттә. шулай ук бер интервьюда күрдем, Кара Пулат операсы бик җиңел язылды дисең, ләкин Кара Пулат чыкканнан соң бер ярты ел бер нәрсә дә яза алмадым дисең. Хәтта ниндидер шик, курку кергән күңелеңә. Риза, син бик нык әзерләнгәнсең Шулай. барысынан да беләсең. Әлбәттә, ул бик зур шундый кайный торган эш иде. Без ярты ел дәвамында менә Кара Пулат белән генә мин яшәдем. Һәм аннан соң бәлки жан аргандыр, тән аргандыр, барысы да арган иде. Шуңа күрә ул бит кеше бит эштән генә түгел, кайгыдан гына түгел, ул шатлыктан да арый ала. Менә шуңа күрә менә шуны мин сизгән идем. Ниндидер шундый күтәренке кәефтән мин арган дип сиздем үземне. Һәм мин әлбәттә нәрсәдер язган идем, ниндидер теге заказ булсынмы, ниндидер эш бит инде барыбер ул эш. Ләкин мин үземне ул вакытта ничектер бик интегеп эшлидем мин. Менә шул ярты елда мин тырыштым ял итәргә һәм ниндидер теге перезагрузка дигән шундый вакыт булды минем. Шуңа күрә бик каты, бик нык эшләгәч, әлбәттә аның ялы да андарысын зур булырга тиеш дип саныйм мин аны. Аннан соң нәрсә үзгәрде кисәк кенә менә ярты ел үтте, ял иттең дә тагын илһам килә башладымы? Каян, ничек алай? Әкрен тагын эшнең тәмен белеп, эшнең тәменә сагынып, син тагын да яза башлыйсың, эзләнә башлыйсың, һәм менә шулай ул ярар. Иҗат кешесенә илһам кирәк һәм бер кайчан да илһам ташламасын иде сине дә, мине дә, безне иҗат кешеләрен. Шулай. Илмир, кире дин темасына әйләнеп кайтсак, синең хаҗга бару теләге бармы? Хаҗга әлбәттә теләк бару бар. Ул минемчә һәр мөселман кешесенең максаты, теләге, хыялы. Максаты, хыялы. Һәм минем өчен ул бик кызык шәхес буларак та, дини кеше буларак та, һәм иҗат кешесе буларак та, чөнки анда бит башка энергетика бар анда. Һәм хаҗдан кайткач бит кеше үзгәреп кайта ди, хаҗга барып. Еш кына кешеләр нәрсәдер аңлыйлар, ниндидер яңа сәләтләр ачылып китергә мөмкин. Аның турында мин үземдә ишеткәнем бар. Һәм кем белгән? Үзгәрермен дип курыкмыйсыңмы син? Бар үзгәреш яхшылыкка. Шулай, хаҗдан соң начар якка үзгәреш булуы мөмкин түгел, шулай бит. Бары тик камилләшү генә булырга мөмкин. Әлбәттә. Илмир, хаҗ темасын юкка гына күтәрмәдем. Әйдә берничә минутка даими сәхифәбезгә тукталып алыйк. Бүген әлеге сәхифәнең темасы хаҗ кылу булыр. Хозурланып алыйк әле. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Kur'an'da ayta: "Velillahi 'alan-nasi hajjul beyti men istata'a ilayhi sabila." Kimning kuchi yetsa, haj qilsin dedi. Haj sizga farz bo'ldi dedi. Ya'ni birinchidan haj degan so'zning ma'nosi ul qasd, maqsad degan anglata. Qayerdir mendir yo'lga bosib maqsad qo'yib shunda erishirga. Bizning maqsadimiz Allohning rizolig'iga erishirga deb hajga boramiz. Aning qo'nog'i bo'lirga. Haj ul islom dinining 5-negizi bo'lib turadi, rukuni bo'lib turadi. Har bir odam bolasi anda borga xiyollana. Haj ul bik og'ir safar. Haj ul bik og'ir farz. Lekin mümkinçiligi bo'lgan kishilarga anda barga kerak. Aning shartlaridan salomat bo'lu, aqlli bo'lu, mol bo'lu, tutqunlikda bo'lmau ham yo'l ochiq bo'lu. Agarda mana shu shartlar to'g'ri kelsa, bu kishiga haj qilib farz bo'ladi. Ham anga hajga boru majburiy bo'ladi. Agarda bormasa zo'r gunohli bo'ladi. Hajga barganda aning o'zining kiyimi bor. İhram deb ataladi. Erlar uchun. Xotin qizlar kiyinalar shulay boralar endi. Aning o'zining talablari bor. Aning bor sunnatlari, vajiblari. Aning turlari bor. Hajning 3 turi bor. O ifrat, qiron, tamattu deb ataladi. Ifrat ol kishi hajga bora, hajgina qilib qaytadi. Bitti.
Ягъни ихрамны киде, хаҗны кылды, китеп тә барды. Киран ул гумра кылына хаҗ белән бергә. Ләкин ихрам салынмый. Аңладыгыз? Ихрамнан кеше чыкмый. Ягъни ихрамда нәрсә ул ихрам? Ихрам ул харам дигән сүз алынган. Ихрамда булган кеше гадәти тормышта кылына торган гамәлләрне кыла алмый ул. Мәсәлән, кеше ихрамда булмаганда тырнак кисә ала, чәчен кисә ала, хушбуй сөртә ала мәсәлән, анда белмим инде хайван суя ала мәсәлән. Әмма ихрамда бу гамәлләр тыелган. Әгәр дә ихрам вакытында шушы гамәлләр башкарыла икән, кешегә сарык чаларга кирәк. Һәр бер менә нарушение өчен, һәр бер бузган рөкөнен өчен. Уйлап карагыз. Шуңа күрә кеше бөтенләй бердән тыелып тора иде анда. Анда озак вакыт кирәкме бит инде? 1-2 көн. Гомрәдә 1 көн гомрәдә да. 1 көн гомрәдә һәм инде хаҗда 5-6 көн. Ләкин киранда алай түгел. Киранда ихрамга кирдең икән, хаҗ биткәнче ихрамда буласың. Бу авыррак. Абар таматту. Таматту у файдалану дигән. Нәкъ менә шуның белән без файдаланабыз да инде. Киләбез гомрә кылабыз, ихрамда без. Ихрамнан чыгабыз. Аннан соң ихрамнан чыгабыз, булды. Хаҗ вакыты җиткәнче, анда бер атна вакыт була якынча, бер атна син ихрамда түгел ял итәсең. Һәм инде бер мәсьәлә, Зөлхиҗҗаның 8-нче көне килгәндә, гостиницада ук, шунда ук Мәккәдә яңадан ихрамны киядә, китеп бара Минага, анда хаҗ кыла ул. Менә таматтух дигән хаҗ иң җиңеле. Менә хаҗилар, безнең Татарстаннан киткән хаҗилар да, алар шушы төр хаҗны үтиләр. Хаҗ айлары бар. Шәввал, Зөлкәгъдә һәм Зөлхиҗҗа. Хаҗ айларында син килеп хаҗга ният кыла аласың инде. Ләкин хаҗның төп вакыты Зөлхиҗҗа айының 8-нче көненнән башлана. Һәм 12-нче, 13-нче көненә кадәр дәвам итә. Анда кергән Мина Ғарафат тауында басып тұру, ул Ғарафат тауы, ул хаҗның әйтергә кирәк иң мөһим рөкене булып санала. Әгәр кеше аны үтәмәй икән, хаҗы дөрес булмый. Ғарафат мәҗбүри. Һәм инде Муздалифа да куну. Аннан соң яңадан Минага кайтып, 3 көн ташлар атып, корбан шалып, тавафлар кылып кайту Ал-Харам мәчетендә. Менә булар инде бөтенесе дә хаҗның төп рөкеннәренә керә. Һәм инде менә Зөлкәгъдә айында Зөлкәгъдә айының 13-нче көннәренең тирәсе хаҗ тамамлана. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә дәвам итә. Бүген кунакта композитор Эльмир Низамов. Эльмир, син үзең музыка дөньясына бик соң килгәнсең. Бар тик 11 яшьтә, инде балалар бит инде һич югы 1-нче сыйныфтан шөгыльләнә башлады, син 11 яшьтә генә килгәнсең. Ничек булды бу хәл? Минем гаиләмдә дә, минем ничектер якын арада да музыкантлар беркайчан да юк иде. Мин әлбәттә музыкага ничектер шулай карый идем, сыкланып карый идем, хозурланып карый идем. Һәм бик кызыксына идем, ләкин мин уйлый идем, музыка кемдер өчен, минем өчен түгел дип. Ул бик ерак дөнья дип мин аны сизә идем. 10 яшь тулгач, 11 яшь тулгач мин сизә башладым, минем кызыксынуымның кеше арта бара. Һәм мин очрата башладым, кешеләрне кем музыкаль мәктәптә укыган, кемнеңдер әз генә булса да белеме бар музыка ягыннан. Һәм мин сорый башладым. Каян сез аны беләсез? Кая сез укыдыгыз? Нишләргә аның өчен кирәк? Менә сезнең кебек менә шундый белем алыр өчен. Һәм миңа кеше әйтте, ничек инде музыкаль мәктәпләр бар бит алар диләр. Минем исем китте, әйтәм, ничек инде ул музыкаль мәктәп бар икән? Мин аның турында уйламыйдым да, бәлки белгәндер, ләкин мин ничектер уйламыйдым. Минем тормышымда шулай музыкаль мәктәп барлыкка килә алуын. Һәм мин әтиәнигә әйттем, миңа музыкаль мәктәп кирәк. Ул
ул вакытта инде мин күп нәрсәләр белән шөгыльләнә идем. Мин бассейнга йөри идем, шахматка йөри идем, анда дзюдога йөри идем. Бер ел йөрим дә ташлыйм, бер ел йөрим дә ташлыйм. Мин ул вакытта инде бик күп нәрсә белән Эзләндең инде син, эзләндең. эзләнеп йөрдем инде мин. Һәм менә музыкада бу арада шундый бер эзләнүенең шундый бер өлеше дип хис иттем. Әним дә шулай. Ну бер ярты ел йөрер дә ташлар, бусын да ташлар дип. Һәм менә 11 яшымда мин музыка дөньясына кирип киттем. Мин үземне сиздем. Мин ничек әйтергә, мине 11 яшьлек балалар белән бергә утырттылар, ләкин алар барысы да 3 һәм 4 ел инде Шөгыльләнгәннәр. аларның белемнәре күп иде. Мин бу чиракта шундый ак бит кебек, мин бер нәрсә дә белми идем. Һәм мин менә шул кешеләрне күп тотарга тиеш, мин артта калырга тиеш түгел. Теләк белән мин бик каты укый башладым, сәгатьләп. Аннары иштер күп та тоттым, алга да уздым кебек дип сизә башладым мин. Һәм аннары ниндидер конкурсларда мин катнаша башладым, мин музыка язый башладым. Минем өчен менә музыка язу, мин уйлыйдым, һәр кеше кем нотаны белә, һәр кеше музыканы яза ала дип уйлыйдым мин. Минем дә исем китмәйде, ни өчен мин аны язам. Һәм аннары мин ниндидер төрле конкурсларда ота башлагач, мине төрле фестивальләргә чакыра башладылар. Мин аңлый башладым, бу бөтен кеше моны булдыра алмый икән дип мин сизә башладым. Бу ниндидер аерым бер сәләт бар икән дип сизә башладым мин үземдә. Һәм аннарысын гына минем хыялым туды, мин композитор булам дип. Мин гел үземне табиб булам дип йөртә идем. Мин инде музыкага 3-4 ел укыйдым, мин барыбер үземне табиб дип йөртә идем мин. Мин мәктәпне бетерәм дә, шундый медицинага кирип китәм. Ләкин менә 3-4 елдан соң төрле шундый уңышларга ия булгач, мин сизә башладым, менә музыка минем язмыш юлым дип сизә башладым. Димәк, табиб булмауыңа үкенмисең инде син? Юк, үкенмим. Мин үз эшемне бик яратам. Чөнки мин еш кына әйтәм, табиб безнең тәнне дәваласа да, иҗат кешесе бит ул җанны дәвалый. Менә ул үз ягыннан. Әлбәттә, мин бүгенге көндә мин менә врач эшенә, табиб эшенә сокланып карыйм. Чөнки минемчә ул бик изге кешеләрдер алар дип саныйм мин аларны. Ләкин үзем үз юлымны барыбер яратам. Ныграк. Менә бүген мин табиб була алмас идем инде минемчә. Шулай дисеңме? Мин куркыр идем, кисергә дәвалар мин куркыр идем. Син хирург булырга хыялландыңмы? Хирург булырга. Каяндыр шундый миңа теләк килгән булгандыр. Белмим. Ашылды. Эльмир, менә син Инстаграмда, башка социаль челтәрләрдә үзең бик актив. Һәм менә шәхси тормыш белән бөтен кешегә күрсәтә торган тормышның менә ниндидер бер кысасы булырга тиешме аның? Әлбәттә. Әлбәттә, мин бик актив булсам да, бик күп әйберләрнең мин бит чыгармыйсың, әйме? Чыгармыйм, бик якын дусларымны, шәхси тормышымны мин беркайчан да чыгармыйм. Мин үз шундый социаль челтәрләрдә активлыгымны мин үз эшем белән бәйлим. Аның 60-70% ул минем белән эшем белән бәйле. Ул төрле репетициямы, ул төрле премьералар һәм минем бит эшемне күрсәтергә тиеш язып кына түгел, кеше бит аның турында ничектер белергә тиеш. Бүгенге көндә син социаль челтәрләр аша үзеңне иҗатыңны, үзеңнең эшеңне күрсәтмәсәң, аның турында беркем дә белмәячәк тә. Шуңа күрә ул менә иҗатының бер өлеше, бер зур һәм бик мөһим өлеше. Реклама өчен димәк син интернет. Әлбәттә. Чөнки бүген дөньяда нәрсә генә юк. Ул нинди генә интернет каналлары юк. Нинди генә анда белмим, музыка, кино, театр, нәрсә генә хәзер бу бүгенге дөньяда юк. Һәм шул байлыкта сине күрер өчен син үзеңне күрсәтмәсәң, беркем дә бит синең иҗатың турында белмәс үзеннән. Шуңа күрә менә шуның белән мин аны беренчедән бәйлим. Аңлашылды. Димәк, менә Иратның һәм хатын-кызның да инде ниндидер бер яшькә җиткәч, шундый бер бик синең өчен дә бу сорау бик актуальдыр, бер сорау бирә башлыйлар. Кайчан өйләнәсең дип. Әлбәттә, бу сорау Бу иң беренче топ сораулар арасында иң беренче урында торадыр.
Минем өчен менә кайбер сораулар, алар бик шәхси сораулар, бик шәхсән сораулар. Һәм менә бу әлбәттә бик шәхсән сорау. Һәм син җавап бирергә теләмисең. Мин ничек әйтергә, бик якын кешеләр белән генә менә бу темага сөйләшә алам. Чөнки бер кеше дә белми ни өчен менә бу хатын-кыз узак кияүгә чыкмый, яисә бу ир-егет өйләнми. Аның бит ниндидер барыбер сәбәпләре бардыр аның. Ул бит юктан гына түгел, яисә кемдер бит иртә өйләнә. Һәр кешенең үз юлы, һәр кешенең үз бәхете. Үз язмышында ниндидер әйтергә. Әлбәттә безнең анда традициялар бар, безнең кануннар бар, ләкин һәр кеше үз юлын үзе сайлый. Шуңа күрә мин бу сорауларны үзем дә сорамыйм. Бер качанда үземнән дә сорасалар, ничектер мин теге йомшак кына җавап бирәм бу теманы тотынмаска дип. Димәк, бу бик үк отышлы сорау булмады инде. Синең өчен. Юк, менә сорадың бит, мин җавап бирдем барыбер. Юк, бу темага мин сөйләшмим дип әйтмәдем. Эльмир, синең чыннан да иҗатың күп кырлы, җырлар, опералар, оркестрлар өчен һәм башкалар. Менә көтәм синең спектакль өчен синең бик матур язылган җырың бар. Син менә шушы хатын-кызларның бала көтү, дулкынлануын, кемнеңдер анда бала төшү трагедиясын ничек итеп күз аллый һәм музыкага төшерә алдың? Моны хәтта хатын-кызлар да анык кына тасвирлап бирә алмыйлар. Бала көткән хатын-кызлар, бала тапкан хатын-кызлар. Сиңа ничек, кем беләндер аралаштыңмы син бәби көтүче хатыннар белән? Ничек алай? Яш кына әнием миңа әйтә, мин менә шундый темаларны күтәргәч, үз иҗатымда бала тудыру темасы, яисә бала турында әсәрләр, әнием тыңлый да әйтә, каян син моны беләсең ди, каян син моны сизәсең шу хәтле көчле ди, син бит әле балаң юк ди, син аны бит сизеп язгансың ди, әнием әйтә миңа. Мин үзем дә белмим, менә көтәм сине спектакль турында әйткәч, әлбәттә монда Илгиз Зәйниев пьесасы миңа ярдәм итте. Илгиз Зәйниевның менә барлыкка килде шул менә драмасы. Һәм шуны укып чыгуга ук синең күңелеңдә инде музыка тудымы? Юк. Укып чыгуга түгел. Ул әкрен генә мин репетицияларга килгән иде берничә тапкыр. Аннары соң махсус шул спектакль өчен шигырьләр язган иде Резидә Зәйниева. Һәм менә шул көтәм сине дигән җыры да анда бар, аның музыкалары да бик күп инде. Менә шул көтәм сине дигәч, менә без бит барыбыз нәрсәдер көтәбез. Кеше гел көтеп яши. Ул балачактан менә ул башлана, менә ул көтү. Һәм без гел нәрсәдер көтәбез. Һәм менә минемчә менә ул көтүнең аермасы да бик зур түгелдер инде ул. Син белмим, яртан кешене көтәсеңме язмышыңда, син балаңны көтәсеңме үз тормышыңда, аннары соң бала үскәч балаңның кайтуын син көтәсең үз йортыңа. Менә барысы да менә шул җылы көтүләрне мин сизеп, эчемдә мин үзем дә нәрсәдер көткән һәм һаман да көтәм. Менә ул хисләрне туплап җыеп, менә шундый спектакль туды һәм менә шундый музыка туды минем. Һәм аннары соң ул музыка спектакле белән ничектер кушылгач, ул тагын да көчлерәк яңгырый башлады. Мин үзем дә спектакльнең премьерасында елап утырдым. Әйтәм, ничек инде бу шулай. Без бит әлбәттә барыбыз да спектакль ул куелыш кына түгел, анда музыка да, рәссам да, анда хореография да, сүз көче дә, җыр көче барысы да. Артистлар әлбәттә, кызлар. Һәм менә бу тема ничектер миңа бик якын итте мин аны. Һәм мин сиздем, бик күп кешегә бу тема якын. Менә бала көтү, бала табу, балага уза алмау. Бүгенге дөньяда бу бик актуаль, бу бик зур тема. Һәм мин ничектер үзем дә сизмәдем. Менә мин премьерадан соң
Минем дусларым килгән иде. Һәм без аннары машина белән кадәр киткән идек. Мин хәтерләмим инде. Һәм менә шул дуслар арасында бер кыз бар иде. Мин аны бик яхшы белмидем, ул теге дустымның дусты дип әйтим инде. Һәм карасаң бу елап утыра. Прям елый туктый алмый. Туктый алмый. Һәм аннарысы миңа аңлаттылар. Менә ул кызның менә шундый проблемалары бар. Менә балага узмау. Һәм менә бу спектакль аның өчен турыдан-туры йөрәгенә тигән. Һәм мин әйтәм, менә ничек менә шулай. Шуның өчен кирәктәдер инде ул. Сәнгать, иҗат. Шулай нык көчле тәэсир итә шул адәм баласына. Әлбәттә. Һәм шулай булырга тиеш тә. Әлбәттә. Һәм анда бит бала тудыру темасы гына түгел. Анда гомумән кеше гомере, бала гомере. Без ни өчен тудырабыз балаларны? Ни өчен без яшәргә тиеш? Һәм менә бу бөтен темаларны күтәрә ул спектакль. Мин ул спектакльне бик яратам. Балалар темасы сиңа бик якын. Гомумән балаларны яратасыңмы? Әлбәттә, балаларны мин бик яратам. Мин үзем музыкаль мәктәптә 3 ел эшләп алдым һәм кичкенә 5, 6, 7 яшьле балалар белән эшләп алдым мин 3 ел. Әлбәттә, музыкаль мәктәпкә кадәр мин балаларны ныграк яратам дип уйлыйдым. Алар башыма менә башлагач, инде Әзрәк кимеде сүрелдеме мәхәббәтең? Сабырлыкта калмый инде һәм аннарысын бер вакыт бер кыз өстәл астына качып рәсем ясаган иде. Минем рәсемне. Ниндидер күлмәк ясаган, шалбар ясаган. Сезнең шундый төслек күлмәгегез бар ди, мин хәтерлим ди. Һәм менә шул вакытта бөтен ниндидер негатив юкка чыкты. Аннарысын тагын да ярата башладым. Балалар бит алар барсын да сеңдереп баралар. Хәтта нинди күлмәк кигән, нинди узор төшерелгән. Син караган, нәрсә син әйткән, барасында алар истә калдыралар һәм аннарысын сиңа аны кайтаралар. Димәк, синең сабырлыгың 3 елга гына җитте инде. Шулай тормышымда шулай килде. Сез үзегез ничә бала гаиләдә? Мин үзем генә. Үзең генә син? Үзеңнең гаиләңдә Алла бирсә ничә бала булыр дип хыялланасың? Кем белгән инде, Алла кулында барысы да. Күз күрә, әлбәттә берәү генә булырга тиеш түгел дип саныйм мин. Үзеңә генә күңелсез? Мин үземә күңелсез дип әйтмәс идем. Мин үземне бик күңелле хис иттем. Ләкин барыбер ишектер берничә бала булгач инде ул Бер-берсенә иптәш, ул бит олыгайгач миңа калса бигрәк тә сизелә. Әлбәттә, ул аннарсы. Менә мин хәзер аны сизә башлыйм. Теге минем абыем булсамы, апам булсамы, сеңлем булсамы, бәлки ничектер ул башкачарак булыр иде. Ләкин мин белмим. Сиңа күңелсез булмаган инде син чаба-чаба музыка мәктәбенә. Юк, менә күңелсез бер качанда булмады. Ләкин, һәр кешенең шулай язган. Син еш кына әти-әнием менә әнием дисәң. Әнием, Әти-әниеңнең фикере миңа калса синең өчен бик кирәкле һәм төп фикерләрдер, шулай бит? Алар иң беренче тәнкыйтьчеләрең, мактаучыларың. Барысы да шулай. Алар иң беренче тыңлаучылар баштан, аннарысын иң беренче мактаучылар һәм тәнкыйтьчеләр. Алар бөтен премьерга йөриләр. Бөтен нәрсәне күзәтеп баралар. Синең турында статьялар укыйлар горурланып. Укыйлар, әти карапылат узгач, әти бер көнне күпме 7 газет алып кайткан булган. Менә, Карапылат премьерасы турында. Барысында җыеп йөргән урамнар буе, кибетләр буе. Аны бит җыеп йөрүсе дә юк. Андый вакытта бит кара әле монда бит синең малайың турында язганнар дип үзләре китереп бирәләр. Ансы да булганы бар инде. Әлбәттә, югалар минем өчен иң зур таяныч. Тагын кемнең фикеренә кулак саласың? Иҗатыңда. Иҗатымда бу бик катлаулы сорау. Әлбәттә, мин үзем белән бик ихлас булырга тырышам. Үземә ышанырга тырышам. Чөнки бөтен кешегә барыбер ярап булмый. Шулай. Кемгәдер синең эшең ошый, кемгәдер ошамый. Һәм бөтен кешегә ярарга тырышырга кирәк тә түгелдер. Юк, әлбәттә, һәм мин үземне ничектер үземә ошасын, үзем канәгатьлек кичерсәң, ул ошау ничек әйтергә? Менә мин яздым да, нәрсә мин яздым, бөтен нәрсә миңа ошый. Ул мәгънәдә түгел. Үзеңне бик менә шундый зур тәнкыйтьче булып, менә чын барлыкта
тәнкыйтьләп, син бит үз-үзеңне алдый алмыйсың. Син үз-үзеңне син кешене алдый аласың. Үз-үзеңне син беркайчан да алдый алмыйсың. Син бу эштә ничек бирелдең? Күпме син көч бирдең бу? Һәм менә мин үз эшемдә бик шундый чын булырга тырышам, ихлас булырга тырышам. Менә шул вакытта гына нәрсәдер килеп чыга ала дип саныйм мин. Шулай да үзең әйтмешли тәнкыйтьчеләр юк түгел бит инде алар. Әлбәттә бар, әлбәттә бар. Син аны кабул итәсең дә, рәхмәт, сау булыгыз дип онытасыңмы, әллә менә кайбер кешенең тәнкыйтен нә колак саласыңмы үзеңә? Андыйлар бардыр бит. Ниндидер Бәлки консерваториядагы укытучылар. үземнең ниндидер шикләрем булгач, әлбәттә мин тәнкыйтькә колак салам. Менә мин үземнең ниндидер шигем бар һәм бу шулаймы, шулай түгелме? Әлбәттә минем бар укытучыларым консерваториядә кем ул бит барыбер сизелә, кеше тәнкыйтьли синең үсүңне теләпме? Яисә юкмы? Менә шул үсүңне теләсә, менә мин аны сизсәм, мин ул тәнкыйтьчегә ышанам һәм мин аны тыңлыйм. Кабул итәсең. Кабул итәм. Менә башкача тәнкыйтьләү булса, әлбәттә, буладыр инде ул митәм. Син ничек аерасың саны? Син шулай кешеләрне бик аера беләсеңме? Менә кайсы сиңа ихлас күңелдән яхшылык теләп тәнкыйтьләп, кайсы инде башыңа сугып. Ул барыбер сизелә. Ул барыбер сизелә. Кешенең мөнәсәбәте, хөрмәте, мәхәббәте ул күренә. Ул бит менә күз караштан да күренә. Ул сүздән генә түгел. Һәм белмим, мин аны бик каты сизәм. Бик нык сизәм мин аны. Син үзең музыкант, композитор кеше булгач, күрәсең бик сизгер кеше син андыйга. Белмим, үземне сизгер кеше дип саныйм мин. Һәм белмим, мин дусларым да бар. Күпме алар? Кемгә мин ышанам? Ишек әйтергә, кем белән мин аралашам, алар бик күп. Бик күп. Менә мин Казан урамнарыннан барам, гел кем беләндер исәнләшәм, хәлләрне белешәм. Миңа да гел нәрсәдер язып торалар дип әйтим инде. Менә якын дуслар, чын дуслар, алар бер кулның бармаклары да әле күп дип саныйм әле мин. Алар Казандамы әле, Ульяндамы, туган җиреңдәме? Ульяндә минем бик күп туганнарым. Һәм бергә укыган дусларым да, менә инде ничектер якын дусларым, алар күбесенчә Казанда, Аллага шөкер, һәм кайбер дусларым Мәскәүдә. Менә шулай аралашып яшим. Илмир, син үзеңне бүгенгесе көндә менә паспортыңдагы язылган яшькә хис итәсеңме? Әллә инде һаман да ноталар тотып музыка мәктәбенә йөгерүче малай итеп хис итәсеңме? Менә бу сүзләрне каян син алдың? Бу бит цитата. Шулаймы? Бу бит цитата. Мин кайчандыр, каядыр әйткән идем. Теге бит инде хәзер, барыбер анда зур театрлар белән эшлисең, зур оркестр белән эшлисең, төрле заказлар да була. Шиктер барыбер мин анда Татарстанда да беләләр, Мәскәүләрдә дә анда ниндер инде абруйлык бар дип сизәм мин. Ләкин шул ук вакытта ук мин үземне менә ничек мин музыкаль мәктәпкә йөри идем, капчыгымда ноталарны тотып. Менә шундый менә малай кем бик күп нәрсә белми, ләкин аның хыялы зур, теләге зур. Менә шулай ук мин үземне хис итәм эчтән. Мин кай вакытта миңа язылар бер дә таныш булмаган кешеләр, ниндер теләкләр белән, ниндер тәкъдимнәр белән, һәм минем исем китә, әйтәм, каян алар мине беләләр? Әни миңа әйтә, Илмир, ничек инде сине белмәгән кеше юктыр инде, син тынычлан. Әйтәм, ничек инде алар мине беләләр? Минем һаман да минем исем китә шуңа. Һаман да исем китә. Белмим, бәлки ул бик яхшы да түгелдер инде. Ләкин сәнгать кешесе үз эшендә менә шул баланы саклап торырга тиеш дип саныйм мин. Самимилыкны, ихласлыкны балаларга хас. Әйе. Чөнки ишек әйтергә, өлкән кеше, олы кеше, ул бит инде ул берштән бик прагматик кеше ул. Ул эшли, нәрсә генә менә тормышка ярдәм итә. Һәм без бит иҗат кешеләр, без ни өчен иҗат итәбез? Biz çünkü icat ite biz tukтай алмыйбыз. Бу безнең менә ничек бала уйный. Tukтай алмый. Менә без дә шулай. Без иҗаттан туеп булмыймы? Изләнәбез, нәрсәдер белмим, менә мин үземдә менә шул баланы бик каты
сизәм ишемдә. Һәм ул бала яшәсен, үсмәсен менә шулай. Һаман хыялланучы, камиллеккә омтылучы, максатларга омтылучы ишеңдәге шул кичкенә генә Илмир үсмәсен дип әйтәм, омтылудан, тырышудан, туктама, камилләшүдән сиңа бары тик иҗади уңышлар. Рәхмәт, бик зур Резеда. Синең операларыңны Казанда, Татарстанда, Мәскәүдә генә түгел, чит илләрдә дә күрергә, ишетергә насыйп итсен Ходай. Амин, шулай булсын. Рәхмәт Амин, килүең шулай өчен. булсын. Рәхмәт чакырган өчен. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта композитор, талантлы татар егете Эльмир Низамов булды. Исән сау булыгыз.